Дуслар, сәлам! Мин Сәйдәш. Бүген без беләзек ясаячакбыз. Сез аны әнигә, әбигә, дус кызыңа бүләк итә аласыз. Кая минем дусларым, булышчыларым? Һап! Әйдә, кая икән алар? Әйдәгез, килегез минем яныма. Бүген беләзек ясыйбыз. Так, дуслар, сәлам. Бүген минем булышчыларым. Низаидин. Һәм Зөбәрҗәт. Бүген без ясыйбыз беләзек. Аны кемгә бүләк итәргә була? Сез кемгә ясыйсыз? Син кемгә ясыйсың? Мин әнигә. Ә син? Ә мин икене ясыйм, потому что мин кызыма, минем дус кызыма да и Әнигә дә һәм Саҗидәгә дә мин өчне ясыйм. Өчне. Ә мин дә өчне. Өчне, менә. Дүртне. Күп-күп ясап була, дуслар. Аның өчен безгә кирәк булачак төсле, көпшәк резин кәгазь бите, сызгыч, карандаш. Нәрсә бу? Кайчы. Кайчы. И клей. Җилем, клей әйе һәм җепләр. Җепләр. Әйдәгез, башлыйбыз. Сайлагыз төсләрне. Иң беренчедән, без төсле көпшәк резинадан кисәбез 5 сантиметрлы тасма. Әйдәгез, дуслар, башлыйбыз. Мин сезгә бер магия күрсәтәм. Фокус. Әйдә. Крекс, пекс. Опля. Тасма барлыкка килсен. Ого, сез инде кистегез. Тасманы кискәч, аның кырыйларын түгәрәкләп кисәбез. Әйдәгез, дуслар. Кай син тасма? Кай чыккан? Ә синеке? Хәзер икенче кырыйны кис. Син кистеңме? Синеке җитә. Тасма әзер булгач, безгә аны бизәргә кирәк. Дуслар, аны нәрсә белән бизәп була? Мин беләм. Аны ярый менә мондый формада кисергә. Ләлә чәчәге. Ләлә чәчәге формасында ярый кисергә. И Түгәрәк. Түгәрәк формасында яры кисергә. Ә мин әле кечкенә нокталар белән бизим әле. Бизәкләр безнең булдымы? Бизәдегезме тасманы? Мин хәзер сезгә Бер фокус күрсәтәм. Менә болай тыңлыйм да, аннары мин әйтәм нәрсә дальше эшләргә, нәрсә дальше эшләргә. Карандаш кирәк була. Ага. Без тишек ясыйбыз. Җеп кирәк була. Чынлап та, безгә җеп кирәк. Әмма без аны ничек бәйлибез, шул җепне тасмага? Мин беләм ничек. Тишек ясауга кирәк. Менә болай. Зөбәрҗәт яңа ысул тапты, дуслар. Ничек тишек ясыйсың? Карандаш белән ясый Зөбәрҗәт. Давай яса. Так, әйдәгез. Без алабыз менә Җеп. Җеп и бәлибез. Нинди матур беләзек. Минем киемгә дә туры килә. Рәхмәт. Дуслар, әгәр дә сезгә ошаса, күп лайк куегыз. Ә если ошамаса, дизлайк. Ә кемгә ошамады, тоже лайк куегыз.